Бәрәкәтов. Минем чыгышым Әхмәт Хәли Максуди турында. Ул безнең атаклы нәшриятчы, китаплар, дәреслекләр язучысы. 19-20 гасырлар чигендә ул инде татарлар җәмгыятендә зур урын алган һәм иң зур тәэсир иткән кешеләрнең берсе булып санала. Һәм ул 19 гасырлар гасыр ахырындагы елларда Истанбулга һәм Кырымга бара. Һәм аның шунда баруы һәм андагы кешеләр белән очрашуы аның Татарстанга кайткач татарлар арасында эшләгән эшләренә тәэсир иткән. Шуңа күрә аның менә шу баруы турында һәм тәэсир итүе турында, карашларына тәэсир итүе турында фикерләр. Ул инде реформачыл фикерләре аның барлыкка килә башлый Казанда укыганда. Казанда ул Касимия мәдрәсәсендә укый. Бу хәзерге Апанай мәчете мәдрәсәсе, анда инде нәшрият, хәзер Иман нәшрияты, әйме, ул бинада. Анда ул Касимия, Касыйм дигән мулланың мулланың исеме белән бәйле мәдрәсә Касимия яисә Күл буе мәдрәсәсе дип аталган ул. Һәм шунда ул укый, башлангыч белемен шунда укый, ала. Һәм анда Галимҗан Баруди укыта ул вакытта. Галимҗан Баруди инде шушы яңа укыту ысул Җәдит турында уйлана башлый һәм, әлбәттә, ул инде күпмедер шушы Әхмәт Хәли Максудиның фикерләренә тәэсир итә торган була. Ләкин ул вакытта әле ул шәкерт кенә була. Ул анда укып бетергәч, инде анда гарәп теле укыта башлый үзе, Әхмәт Хәли Максуди 92 нче елда. Һәм яңа методикага нигезләнеп инде ул Мөгаллим әүвәл китабын 93 нче елда, 1893 нче елда бастырып чыгара, яза. Стрелка басыргамы? Алимовга. Правый, правый. Ага. Булды. Юк, да, нажимай. Моңа сәбәп нәрсә була? Ул Тәрҗеман газетасы белән таныша. Тәрҗеман газетасында Исмәгыйль Гаспарлының шушы өлкәдә яңа укыту, яңа хәрефләргә яңа укыту методикасы буенча язылган Хөҗәи Сыбьян дигән китабы белән таныша һәм татарлар өчен Татарстанда үзебездә булсын дип үзенчә үзенә үзенчә Мөгаллим әүвәл китабын төзи. Һәм 93 нче елда шушы чыккач, шушы китап чыккач, Исмаил Гаспарлы аны күрә, күрә аның сәләтен һәм үзе янына укытырга чакыра Зинҗирле мәдрәсәсенә. Әлбәттә, Әхмәтгали Максуди инде ул аңа риза була, чөнки бу инде яңа яңа ысул белән укыту мөмкинлеген бирә бит инде аңа. Ул аңа кызыга һәм шулай итеп ул Кырымга барырга җыена, ләкин алдан ул өч ай вакытына Истанбулга бара. Истанбулга барып, анда Әхмәт Мидхәт әфәнде дигән кеше белән һәм Әхмәт Җәүдәт Аран дигән кешеләр белән таныша. Шул ук вакытта андагы кайбер мәдрәсәләрдә була һәм шулай ук кайбер нәшриятчеләр, публицистлар, журналистлар белән таныша. Һәм менә шушы аның эше инде ул аның алдагы тормышына тәэсир итә торган була. Әхмәт Мидхәт әфәнде бу төрек Эләр өчен бу зур гына төрек җәмгыяте өчен зур тәэсир иткән кеше. Ул инде Танзимат вакытындагы язучыларның һәм нәшриятчыларның берсе. Танзимат ул Төркия җирендә булган реформалар. Османлылар дәүләте 19 гасырлар башында үз көчен әзрәк югалтканнан соң, яңа реформалар кирәклеген аңлый һәм Западка карап инде көнчыгыш, көнбатыш илләрендәге тормыш юлларын үзләренә үрнәк итеп алырга шундый курс куялар. Һәм ул 1839 елдан алып 72 елга кадәр шушы реформага керә. Һәм бу реформа ул инде сәясәткә, шулай ук экономикага һәм шул вакытта инде ул мәгърифәткә дә һәм мәдәнияткә дә тәэсир итә. Һәм төрк төрек язучылары, төрек гәзитләре һәм төрек шагыйрьләре дә алар инде шушы көнбатыш мәдәниятен мәдәниятенә кызыксыну фикерләрен халыкка җиткерүче булып тора. Һәм менә шушы Әхмәт Мидхәт әфәнде, ул инде шул язучыларның берсе була. Ул үзен шушы Европа мәдәниятен төрекләргә җиткерү күпере итеп сизә торган бер язучыларның берсе була. Ул бик нык күп китаплар яза, 150дән артык аның бастырылган әсәрләре бар. Һәм ул инде башта тарихи кыйссалар белән башлый. Аннан соң инде ул аз аз күләмле итеп тоела һәм ул зур романнар яза башлый. Шулай итеп ул инде нык зур көчләп көч белән эшләве аркасында аны печатный машинка дип атаганнар. Ул бик күп китаплар нәшер иткән, шуңа күрә ул инде озак еллар гәзит нәшриятларында эшләгән һәм үзенең Тәрҗеман хакыйкать дигән гәзитасын чыгарган һәм бу нидә Төрек Госманлылар дәүләтендә шушы 19-20 гасыр чикләрендә иң танылган ниләрнең берсе була, гәзитләрнең берсе. Ул шушы үзенең үзенең эшендә ул теге нәшриятчы да булган, язучы да булган, үзенең эшендә ул шушы Западның мәдәниятен кызыксындыра халыкны һәм андагы аның геройлары, аның геройлары ул шундый нидә сурәттә. Бу төрек кешесе үзенең телен белә, үзенең динен белә, үзенең гореф-гадәтләрен, үзенең культурасын, мәдәниятен хөрмәт итә торган, тота торган кеше. Шул ук вакытта ул инде фәнне өйрәнә, ул менә ни теге йолдызларны өйрәнә, шундый теге төрле дөньяви фәннәр белән кызыксынучан шундый шәхес итеп күрсәтә. Ягъни ул шушы фәнне өйрәнергә кирәк, мәдән теге реформалар шунда булырга тиеш дип саный. Шул ук вакытта ул тулысынча Европага, Франциягә ошарга кирәк дип санамый. Һәм шушы теге үзенең консерватизмын ул үзенең әсәрләрендә дә күрсәтә. Һәм моның белән Әхмәт Хали Максуди аңа охшаган. Ул да шулай ук тулысынча кабул итми мине кабул итүне, ул алардагы мәдәниятне шул вакытта яхшы мәсьәләләрен алырга кирәк дип саныйм. Укыган китап Мидхәт, Әхмәт Мидхәт шәхесе аның реформа ысулларына каршы күп кенә татар җәмгыять эшлекләренә һәм реформаторларына йогынты ясый. Аның әдәбият жанрына күп кенә татар язучылары охшарга тырышкан. Димәк, шушы кеше белән Әхмәт Хәлим Максуди гына түгел, аның белән башка татар галимнәре дә танышканнар, аның белән хат алышканнар. Алардан кайберсе менә Ризаэтдин Фәхретдин, шулай ук ни Фатих Әмирхан. Фатих Кәрим, Фатих Кәрим кебекләр. Алар да аны аның әсәрләрендә тәэсирләнгән. Һәм Әхмәт Хәлим Максуди бөтен дөньяга танылган нәшриятчеләр булган Әхмәт Мидхәт белән Әхмәт Җәүдәт белән турыдан-туры аралашып, татар газетасын ачу идеясе белән илһамлана анда баргач. Ә бу Әхмәт Җәүдәт, ул инде шушы Әхмәт Мидхәтнең укучысы була, аның кул астында эшли, шулай гәзитләрдә яңадан инде ул үзенең Икъдам дигән газетасын чыгара, һәм бу инде Ататүрк вакытына хәтле 30, 28 нче гасырга хәтле, елга хәтле бу газет эшли, чыгарыла һәм төрки телдә гарәп язудан латынга күчкәнче хәтле эшли бу газет чыга. Татарча гәзит ничек була ул? Гәзит. Гәзит. Русча ничек була? Гарәпчә җәридә. Җәридә. Гәзит татарча, русча гәзит. Аның җәридә дип язганнар, гәзит дип язмаганнар. Но гәзит дигән сүзе дә менә йолдызда очрый. Йолдыз гәзитендә. Һәм шушы Икъдам газетын чыгару сәбәпле аны Икъдамчы, Икъдамчы Әхмәт дип әйткәннәр. Әхмәтләр күп булган, шуңа күрә менә әфәнде дигән кушымта да ул теге ул үзенә кушкан башка Әхмәт, Әхмәт Мидхәт паша белән чиновник белән бутамасыннар өчен әфәнде дигән ни кушымта куйган китапларына. Шу аны башка кеше белән бутамасыннар өчен. Монда да шулай аны Икъдамчы дип язганнар. Әфәнде инде господин була. Әфәнде, господин түгел, но уважаемый Өч минут. Хәбәр, хәбәр. Самое главное әйт. Так, дальше. Ул шушылар белән таныша, алардан аннан соң китә 90 шушы өч айдан соң китә Кырымга. Кырымда Исмагыйль Гаспарлының мәдрәсәсендә, Җинҗирле мәдрәсәсендә укыта һәм анда Тәрҗемән дигән газетаны чыгаруда менә бу Хуҗаи Сыбьян дигән китап, бу шул балалар укытучысы дигән әлифбаны чыгара шушы ни Исмаил Гаспарлы. Ул шулай ук Средняя Азиядә дә укытыла, төрле җирдә, Кавказда да укытыла бу китап. Аңа тәэсирләнеп инде менә Әхмәт Хәлим Максуди Мөгаллим әүвәлне, яңадан Мөгаллим сәнине чыгара. Һәм шушы Тәрҗеман газетасында эшли ул, опыт ала инде үзенә, тәҗрибә ала. Башта Төркиядә, аннан соң инде хәзерге Төркия. Һәм аннан соң инде Тәрҗеманда шушы эшләп үзен өйрәнә инде шушы газет чыгару. Бу беренче Рәсәй хөкүмәте белән рөхсәт ителгән татарлар чыккан газет менә шул Тәрҗеман. Бу Кырым татарлар, татарлар. Ул инде ярты урысча чыккан, шуңа күрә рөхсәт иткәннәр аны. Һәм 96 елда, 1896 елда Максуди кайта Казанга, әтисе әтисе чирли. Алар икесе дә кайталар. Энесе белән энесен алып китә укырга. Аннан кайталар икесе дә һәм ул инде монда эшли башлый. Казанда укыта башлый. Укытуын дәвам итә. Төрле мәдрәсәләрдә шул ук вакытта инде шушы ул яңа шушы ысул җәдид методикасын таратуда үзенең үзен ни итеп саный инде монда. Менә минем миссиям ул, мин аны эшләргә тиешлемен дип, шундый фикер белән кайта. Һәм шушы фикердә инде ул шушы яңача методика белән укыту әсбапларын әзерли башлый. Үзе дә 93-нче, 96-нчы, 99 елларда 3 ел учительский школа курсларын бетерә. Һәм шулай итеп ул инде шушы педагогика белән башта шөгыльләнә. Берничә тапкыр газета ачырга хыялы белән бара администрациягә инде, нигә хөкүмәткә, аңа рөхсәт бирмиләр. 1905 елда гына, шушы беренче революция вакытында, 6 елда, беренче революция вакытында гына теге анда манифест чыга на право свободы слова и печати. И шунда инде Йолдыз газетасын бастырырга рөхсәт итәләр, шунда шуны ул бастыра башлый. Һәм бу аның инде 18 елга хәтле эше, төп эше булып тора. Шул ук вакытта ул инде икенче тагын бер ысулны куллана. Кешеләр арасында яңа фикерләрне тарату ысулы, ул инде китапхана Исламия ача. Ул инде үзенең бабасы, хатынының әтисе, алар бай була инде. Аларның өйләрендә урнаша хәзерге Париж коммуна һәм Тукай урамының кисешендә шунда китапхана Исламия, беренче публичный библиотека ачыла, үзе 100 китап бирә, менә шушы туганнары 400 дән артык китап бирә, вообще анда инде 3500 исемле ни була, чыганак. Анда китаплар да була, журналлар да булган, анда гәзитләр дә, кешеләр, шәкертләр дә килеп укыганнар, гади халык та кереп укырга мөмкин булган, ул инде шушы и менә бу француз теленнән теге Руссо, Монтескье һәм башка төрле Франция һәм Европа галимнәренең әсәрләрен тәрҗемә итеп, шушы нидә куйганнар, кешеләр шушы Франция һәм башка галимнәрнең әсәрләре белән таныша алганнар. Бу инде башта Төркиядә шундый эшне күргәннәр инде һәм менә шушындый мөмкинчелекләрне алар инде революциясеннән соң монда да куллана башладылар, мөмкинчелек пәйда булды. Һәм тәэсире турында инде мин укып кына китәм, асылда йомгак итеп. Димәк, Әхмәт Хәлим Максудиның Истанбулга һәм Кырымга сәфәреннән соң булган эшчәнлегенә күз салганда, Әхмәт Мидхәт һәм Әхмәт Җәүдәт һәм Исмаил Гаспарлы белән аралашу аның каршындагы йогынты карашларына йогынты ясаганлыгы күренә. Йолдыз газетасын чыгарып һәм беренче иҗтимагый китапханәсе Китапхана Исламияне ачып, ул үзен яңа татар мөселман җәмгыятен төзүче итеп күрә. Ул җәмгыять әгъзалары югары белемле, интеллектуаль яктан үсеш алган мөселманнар. Алар үз телләрен һәм мәдәниятләрен беләләр һәм хөрмәт итәләр. Алар хөрмәткә лаек һәм Россия җәмгыятендә файда китерәләр. Максуди Госман империясенең яңа ысул мәдрәсәләре белән танышканнан соң һәм Кырымда укытканнан соң билгеләгән максатына ирешү өчен үзен Идел буенда дини белем бирү системасын камилләштерүгә багышлый. Моның өчен ул укытуда яңа ысул буенча дәреслекләр төзи, яңа укыту программаларын булдыра. Моның максаты дини белем һәм тәрбия алу белән беррәттән, дини белем бирү учреждениесен тәмамлаучының дини булмаган фәннәрне дә өйрәнүе һәм дөньяви уку йортларында укуын дәвам итүе булган. Һөнәрне үзләштергәннән соң ул җәмгыятьтә үз урынын алырга мөмкин һәм аңа файда китерә ала торган булган. Минеке шул, рәхмәт. Рәхмәт. Сораулар бармы? Бирегез. Хәлим Максудиныкы микән? Болай китаплар нәшер ителгән Казанда нәшер ителгән китаплар болай дөньяга таралган дип беләбез инде. Урта Азиягә шушы анда бастырмаганнар бит инде. Әйе, Мөгаллим Сани, бигрәк тә Мөгаллим Сани белән Шифахия. Әйе, аннан Ребестовия. Афганистан, Пакистанга да барып җиткән дигән дөрес микән инде шул сорау? Буларга мөмкин, чөнки алар ул вакытта бит инде совет властьларына барып җиткәнче, алар төрле дәүләт кул астында яшәгәннәр. Анда дәүләт алышынып торган, шуңа күрә буларга мөмкин. Алар кайвакыт менә таҗиклар, алар бит инде ни белән афганнар белән бер дәүләттә булганнар кайчандыр. Шуңа күрә булуы мөмкин. Рәхмәт. Бармы тагын сораулар? Кергәч булыр иншалла. Ага.